Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Президент белән турыдан-туры элемтә Россиялеләрне нинди сораулар борчый? Яңа ел якынлаша, каникулларга да күп калмый, чаллы укучылары ничек ял итәчәк? Мобилизация йомырка бәяләренең артуы, торак коммуналь хуҗалык, сәламәтлек саклау, спорт өлкәсендәге проблемалар. Бу һәм башка мәсьәләләр Владимир Путин белән туры элемтә барышында сөйләшенде. Президент белән булган чарада Татарстаннан 2 журналист үз сорауларын бирә алды. Тулырак Лилия Гатина материалында. Тур элемтә барышында Россия президенты Владимир Путин күпчелек халыкны борчыган өлешчә мобилизациянең икенче дулкыны турындагы сорауга җавап бирде. Планировали к концу года набрать, по-моему, 412, 400 тысяч с небольшим. Вот на вчерашний вечер мне доложили, набрано 486 тысяч. И поток наших мужчин, которые готовы защищать интересы Родины с оружием в руках, не сокращается. Зачем нам мобилизация? Поэтому на сегодняшний день никакой необходимости в этом нет. Ток йомыркасына бәйләр арту мәсьәләсендә шитләтеп үтмәделәр. Владимир Путин күптән түгел генә авыл хуҗалыгы министры белән сөйләшкәнен хәбәр итте. Сорау артты, җитештерү күләмнәре юк. Икенчесе импортны вакытында тиешле күләмдә ачмау. Сейчас, кстати говоря, и с Турции предлагают поставки дополнительные. А у нас отлично развиваются экономические связи, отношения, в том числе в сфере сельского хозяйства. Из других стран, из Белоруссии предлагают. Но вовремя не открыли. Сейчас нужно было вовремя решить вопросы в рамках Евразес. Решение принято, по-моему, вот на днях. Во всяком случае, в декабре должны быть приняты. И ситуация, без всякого сомнения, будет улучшаться. Хәзерге вакытта кызамык авыруларының рекордлы үсеше теркәлгән. Халык моны вакцина җитмәү белән бәйли. Дәүләт башлыгы барлык карарлар инде кабул ителгән һәм проблемалар булмаячак дип ышандырды. Иммунизация от кори, паротита, там, краснухи. Но здесь тоже такой технический сбой на самом деле и вызывает сожаление. С чем он связан? Он связан, как ни странно, с яйцом, потому что сырьем для производства вакцины против кори является куриное яйцо. Нужно, чтобы его было в достаточном количестве и нужного для производства медицинских препаратов качества. Икенче сәбәп эш мигрантлары килгән җирдә иммунизациянең түбән булуы, шуны әйтергә кирәк. Туры элемтә вакытында Татарстаннан бер юлы 2 журналист үз сорауларын бирә алды. Моннан тыш М12 Мәскәү-Казан трассасы буенча йөрү өчен түләүнең нигезлелегенә кагылдылар. Видео элемтәгә чыккан Мәскәү кешесе сүзләренчә, юлдан йөрү 6000 сумга якын тәшкил итәчәк. Автомобильчеләр өчен бу бик кыйммәт дип билгеләп үтте Ират. Я не очень понимаю, почему 6 тысяч возникло, потому что действительно обещано было 4. Я сказал около 6 тысяч, извините. Я понял. Но вот по моим данным это должно быть не больше 4,5. Проверю обязательно. Владимир Путин белән туры элемтә бу юлы 4 сәгатьтән артык дәвам итте. Дәүләт башлыгы журналистларның һәм ил халкының сорауларына җавап бирде. Лилия Гатина, яңалыклар. Яңа ел якынлаша, демәк, кышкы каникулларга да күп калмый. Татарстанда мәктәп укучылары 10 көн ял итәчәк. Каникуллар 30 декабрда башланып, 8 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Бәйрәмнәрдән соң укучыларның 3-нче чиреге башланачак. Ул иң озыны дип санала. 1-нче сыйныф укучыларына килгәндә февраль аенда аларны тагын каникуллар көтә. Бүген Чаллыда Чаллы Экспо күргәзмә форумы ачылды. Автошәһәргә Россиянең төрле шәһәрләреннән 130дан артык катнашучы килде. Чаллыда эшләнгән һәм санатор-курорт ялы дигән 2 экспозиция тәкъдим ителде. Форум 20 декабрга кадәр Палитра сәүдә үзәгендә 2-нче катта сәгать 10-нан кичке 6-га кадәр эшләячәк. Безнең шәһәрдә Чаллы Экспо 2023 күп тармаклы күргәзмә форум эшли башлады. Чаллыда эшләнгән экспозициясе автошәһәрнең иң яхшы товар җитештерүчеләренең берләштерә. Организация «Тепловые системы» занимается производством предпусковых жидкостных подогревателей для КАМАЗов и другой крупной оборонной техники. Оснастили нашей мебелью, это СМП в городе Набережные Челны, Камский детский медицинский центр тоже в Набережных Челнах, плюс частные клиники,
аптечные комплексы. Кертелгән санкцияләр һәм импортны алмаштыру шартларында Россия эшмәкәрләре базарда зур өлешне алырга мөмкин. Күргәзмә эшлекле хезмәттәшлекне җайга салырга һәм яңа сатып алучылар табарга ярдәм итәчәк. Для предприятий здесь точно можно обменяться опытом, контактами, и многие, кто здесь работает, могут стать поставщиками друг для друга. Тагын бер экспозиция санаторий-курорт ялына багышлана. Катнашучылар әйтүенчә, эчке туризм популярлык казана. Санаторийлар, дәвалау профилактика хезмәтләре, җиһазлар, сәламәтләндерү программалары тәкъдим ителә. Сейчас туризм РФ очень развивается, и в это деньги вкладывать обязательно нужно. Я думаю, что за этим будущее вообще. Отдыхать внутри государства, страны – это интересно. Мы находимся в очень красивом месте Республики Башкортостан, на берегу самого глубокого озера, озера Иктыкуль, либо второе его название – озеро Банное. Санаторий «Дельфин», санаторий-профилакторий «Дельфин» расположен в городе Зеленодольске. Это экологически благоприятная территория на берегу Волги. Моннан тыш эшмәкәрләр өчен төрле семинарлар һәм түгәрәк өстәлләр үткәрелә. Все меры по повышению производительности труда, начиная от бережливого производства, включая роботизацию, цифровизацию, автоматизацию, очень важны. Именно этим мы можем снижать напряженность на рынке труда, то есть освобождать людей и ставить их на остро дефицитные места. Эш эзләүчеләр күргәзмәдә предприятиеләргә нинди белгечләр кирәклеген дә белә ала. Чаллы Экспо 2023-20 декабрьгә кадәр 10-18 сәгатькә кадәр ачык. Чаллы Экспо 2023 күргәзмә форумында тагын бер экспозиция бар иде. Бу халык кәсепләре фестивале күргәзмәсе. Халык һөнәрчеләре һәм осталар Татарстанның төрле шәһәрләреннән килгән. Аларның иҗаты белән Палитр сәүдә үзәгендә 3-нче катта танышырга мөмкин. Күргәзмә чаллыларны 28 декабрьгә кадәр сөендерәчәк. Чаллы Экспо 2023 күргәзмә форумы республиканың барлык төбәкләреннән кул эшләре осталарын җыйган. Фестивальдә кул эшләре белән бер рәттән 3D принтерда әзерләнгәннәре дә тәкъдим ителә. Данный дракон изготовлен из экопластика, который изготовлен на основе крахмала кукурузы, соответственно, он биоразлагаемый, с вкраплением шелковой нити. Нити идут трехцветные. Я на выставках очень давно уже участвую, больше 10 лет. Ярмарки, фестивали. Занимаюсь творчеством. Вот у меня кокошники, такой фольклорный стиль. Сворачиваю сама конусы из целлофана, туда заливаю краску и получается линия вообще тоненькая, 0,3 мм. Вот она идет, вот эта тоненькая линия. За счет этого узор получается такой ажурный, воздушный. Осталарның кул эшләре үзенчәлекле, алар төрле техникаларда һәм төрле материаллар белән эшләнгән. Игрушки делаю в технике скульптурно-текстиль. Это лицо выполняется из капроновых колготок. Раскрываю возможности очень непростого материала, как стрейч-бархат. И графика – это рисование белым цветом, практически монохромная графика. Это вот настоящий кап. Что такое кап? Были когда-то непроросшие почки на дереве, как правило, при корнях. Фестиваль кунаклары мондый форматны югары бәяли, алар белдергәнчә бирдә үзенә ошаган әйберне алугына түгел, осталарның иҗаты белән дә танышырга була. Я приехал из Екатеринбурга, проходили тут мимо с коллегами, зашли на эту выставку, очень все понравилось, можно пообщаться с мастерами, посмотреть их работы, что можно потрогать, можно потрогать. Очень классно, много чего интересного есть, это и ручные изделия все, это и мыло, и украшения, и платочки, все, большой выбор. Халык һөнәрчеләренең эшләрен 28 декабрьгә кадәр күрергә була, ошаган әйберләрне сатып алырга да мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Приглашаем посетить многоотраслевую выставку-форум «Челны Экспо» с 14 по 20 декабря. ТЦ «Палитра». Категория 0+. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 11 по 16 декабря. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Шпроты в масле 95,90. Это победа!